Исәнмесез, эфирда душенбе көн яңалыклары студияда Роза Хабибуллина алга таба кайбер темалар турында. Чүпне чилеккә ташлыйсы урынга аны форточкадан гына ыргыта. Шәһәрдәшләр күршеләрендә яшәүче әбинең гамәлләреннән зарлана. Жыр биюләр халык уеннары милли ризык пылау белән сылану шалда зурлап Нәүрүз бәйрәмен билгеләп үттеләр. Тулырак Ләйсән Ханова. Түзіп булмаслык ис 52-08 йортында яшәүчеләр подъезд һәм урамда хасил булган искә зарлана. Шәһәрдәшләр әйтүенчә, әлеге хәлдә 79 яшьлек пенсионер гаепле. Беренче катта яшәүче әби үз тәрәзәсеннән төрле чүп-чар ташлый. Ул шунда җыелып чери ди йортта торучылар. Урында хәбәрчебез Мәрьям Файрушина булып кайтты. Тәрәзә астында шүплек. Мондый күренеш инде берничә ел дәвам итә 52-08 йортында яшәүчеләр. Это невозможно. Открываем окно, это дышать нечем. Это что-то и чего-то. Вон соседи сейчас жалуются тоже. Окно не открыть. Летом тем более. Всю зиму вот так туалет устраивала у себя дома. Шәһәрдәшләр сүзләренә караганда, пенсионер хатын-кыз начар күрә һәм ишетә, барлык кешеләрне дә танымый. Аны берничә күршесе карый. Хатын-кызның башка шәһәрдә яшәүче кызы бар, тик ул монда сирәк күренә диялар. Кызы бит аның квартира съемщик, әби ул квартирант кына сукыр әби. Нигә каратмыйлар? Нигә бер нәрсә уйлап тапмыйлар шуңа? Вот шуңа инде мин ул әбине кызганып, ошатып йөрим ишә. Пенсионерның күршеләре иминекләре өчен куркып, газ кранына йозак элеп куйганнар. Әбинең газны кабызып калдырган очраклары да булган. Я закрываю кран, как куда-нибудь уйти, даже в магазин, чтобы она не открыла, потому что несколько раз она открывала и уйдет. Социаль яклау бүлегендә белдерүләренчә, өлкән яшьтәге кешегә аның үз ризалыгы белән генә хезмәт күрсәтелә. Әгәр кеше үзен үзе карый алмый дип табылса, гаризаны опекун яки туганы язарга тиеш. 52-08 йортында яшәүче шәһәрдәшебезгә килгәндә, социаль яклау идарәсендә бүген үк аның янына хезмәткәрләр җибәрергә ышандырдылар. Без хәлне алга таба да күзәтеп барачакбыз. Мәрьям Файрушина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Шолыда зурлап Нәүрүз бәйрәмен билгеләп үттеләр. Башка еллардагыдан аермалы буларак ул бу ел шәһәр күләмендә оештырылды. Нәүрүз төрки халыклар өчен ел башы дигән сүз. Ул көн белән төн тигезләшкән вакытка тәңгәлләштерелеп үткәрелә. Быел ул 21 мартка туры килде. Нәүрүз бәйрәме исә шәһәрдәшләр өчен 24 мартта Җиңү паркында оештырылды. Ләйсән Ханова репортажы. Көнне язгыча кояшлы һәм җылы җәмгыятьләрнең һәрберсе кунакларны елмаеп сәламлый. Мәйданда җыр, музыка яңгырый, һәр җәмгыять милли ризыкларын тәкъдим итә. Башкортларда этик толкан затлы ризыклардан санала. Үстерелгән буйгайны иң беренче үстерәләр әзрәк. Аннар мейстә кыздыралар, аннар тирмәнән үткәрәләр һәм май белән, хары майда менә ошындай түгәрәктәр ясайлар. Менә бу толкан кешеләргә витаминсыз вакытында бик ярдәм итә торган ризык дип әйттеләр. Шуңа күрә менә біз аны хәзер үзебездә ашап карыйбыз. Тәмле Бик тәмле, туклыклы. Нәүрүз яңа көн дигәнне аңлата. Ислам диненә кагылышы булмаса да, аны нигездә төрки халыклар бәйрәм итә. Бу ел башы язга чыгып җир эшләре башлану символы да. Борын заманнан, Болгар белән Казаннан, җаек белән Иделдән, бу бәйрәм безгә килгән. Үзбәк һәм таҗик диаспоралар бәйрәмгә килүчеләр өчен пылау әзерли. Бу да муллык, уңышлы тормыш билгесе. Таҗик пылавын пешерү өчен 15 кило ит, 20 кило дөгес салганнар. Үзбәк пылавына исә тәм бирү өчен лимонда өстәгәннәр. Һәрбер җирнең үзенең әзрәк ошамаган җире бар. Например, Фергана пылавы бөгенне салалар нәрсә чүпрәк белән, марле белән. Андый вообще плов 150 способ белән пешерелә. Милли осталар пешергән плавны татып карарга теләүчеләр шактый җыелды. Вообще супер, ныктамны. Бәйрәмне киләсе елларда да шәһәр күләмендә зурлап оештырырга ниятлиләр. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, Яңалыклар.
Советлар Союзы геройы Никита Кайманов исемендәге кадетлар мәктәбендә традицион кадет балы узды. Анда укучылар гына түгел, укытучылар һәм ата-аналар да катнаша. Тантанага республика кадет мәктәпләре директорлары чакырылган иде. Чараны Татарстан Мәгариф министрлыгының беренче урынбасары Эльсур Хадиуллин да карады. Кадет балыннан Лейсан Ханова репортажы. Кадет балы матурлык грация тантанасы ул. Бирдә төп геройлар затлы күлмәкләр кигән кызлар һәм җитди егетләр. Барларның биюен сокланып күзәтерлек. Безнең мәктәптә кадет балы үткәрү бик матур традициягә әйләнде. Әлеге балга кадетлар зур теләк белән әзерләнделәр. Без шушы балга инде уку елы башыннан бирле әзерләнә башладык. Без бит инде күбрәк үзебезнең укучыларны парта алдында күрәбез дигәндәй, алар күбрәк безнең монда автоматлар җыялар, маршировка. Ә бу балда без аларны бөтенләй икенче яктан, аларны ниндидер матуррак яктан күрәбез. Бал үткәрүгә җитди әзерләнгәннәр. Спорт залын танырлык түгел. Паркет идән дә утлар бизәлеше дә, залның дизайны да барысы да тантанага туры килә. Кадет балы буыннар чылбырын дәвам итү ул, ди оештыручылар. Посвящен 205-летию со дня рождения Лермонтова, великого поэта, который был потомственным кадетом, который наряду с тяготами военной службы имел возможность участвовать в таких балах. Укучылардан тыш кадет балында традицион рәвештә укытучылар, офицерлар һәм ата-аналар да катнаша. Бу алар өчен дә дулкынландыргыч чара. Кадеты, российская гордость, любовь и надежда. Программада вальс һәм полонез, парларның киемнәренә дә башкару осталыгына да игътибар итеп җиңүчеләрне билгелиләр. Тик кадет балында катнашучылар әйтүенчә, бу икенче мәсьәлә. Иң мөһиме – күңелдәге матур мизгелләр һәм уңай кичерешләр. Вас приглашает на вальс кавалер, будущий ваш офицер. Лейсан Ханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бүгенге менәшләр, мин сезнең белән саубуллашам, иртәгә очрашканга кадәр. Молочный вторник в Эссен. Любит папа, любит дед, любит мама и сосед. Молоко, сметану, сыр, масло, творог и кефир. Каждую неделю молочные товары со скидкой 50%. Правила разумной экономии в Эссен. Подробности акций на сайте essen.rf. Приглашаем на весенний форум здоровья и красоты и специализированные всероссийские выставки «Спорт, отдых, туризм», санаторно-курортное лечение с 3 по 7 апреля в выставочный центр «Экспо Кама». Оргкомитет 47 0102.